Ер йөҙөнә күкрәп ят килгәндә, 13 апрель көне безнең кадерле туганыбыз Мәзитова Рәйлә Вахит кызы 55 яшьлек истәлекле гомер байрамын билдәләй. Ошай канлы без уны ихлас күңелдән тәбрик итәбез дип башлана юбилярның якындары язган тәбрикләү сәламе. Ходай уга катын кызга хас булган барлык күркәм сифаттарды бүләк иткән. Кадерлебез изге йөрәкле, ягымлы, ышаныслы, йорт юлыһын хүрелтмәй һаклаусы уңган Тилбер хужабикә. Рамазан җибнәбез менән 33 ел гомер юлынан кулга-кул тотынышып бергә атлайдар. 4 балалары өчен иң кадерле, иң газиз атай һәм әсәй улар. Туганыбыз, матур, күркәм гомер байрамың, туган көнең менән котлап, иң изге якты теләктәребезне юллайбыз. Һиңә ныклы һаулык, бәхет, шатлык, сәламәтлек, гаилә именлеге, күтәренке кәеф, ян тыныслыгы теләйбез. Бәхетеңә һөенеп, изгелек, мәрхәмәткә коенып, барыбызның да күңел йылыһын тоеп, шатлык куаныстар гына кисереп, бәрәкәтле мул тормышта озын-озак яшәргә насыйп итһен. Әлегеләй саф елмайып, тормышыңдан канәгать булып, барлыкта, муллыкта яшә. Гомерне бит йылдар билдәләмәй, яшәү дәрте булһын күңелдә. Без теләйбез сәламәтлек, бәхет, юлдаш булһын һиңә гомергә. Һәр яңы көн бәхет алып килһен, алгы таңдар күмһен шатлыкка. Гомерең һинең шаулап, гөрләп үтһен, теләктәрең ашһын тормышка. Иң изге теләктәр менән тугандарың Кәримовтар, Байназаровтар, Әхмәровтар, Мартыновтар. Хөрмәтле Рәйлә Вахит кызы, якындарыгызның изге теләктәрен музыкаль бүләккә кушып юллайбыз. Юбилейгыз бәхетле мизгелдәр, бәрәкәтле көндәр алып килһен. Тауган көндәр елда кабатлана, ләкин кабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм тазалык менән килеп торһын алда көткәне. Ләкин кабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм тазалык менән килеп торһын алда көткәне. Якты кояш һәр сак юлдаш булһын, шатлык тоеп типкән йөрәгең. Авырлыктар һине урап үтсен, кабул булһын һәр бер теләгең. Туган көнең менән һине мин котлайым, бәхет, шатлыктар килтерһен. Котлайым һине, туган көнең менән котлайым. Туган көнең менән һине мин котлайым, бәхет, шатлыктар килтерһен. Ул туган көн котлайым һине, туган көнең менән котлайым. Шатлыктардан торһын гомерең, бәхет, куаныстар юлдаш булһын, тыныс булһын һәр сак күңелең. Туган көнең менән һине мин котлайым, бәхет, шатлыктар килтерһен. Ул туган көн котлайым.
котлайым динә. Туган көнең менән, туган көнең менән котлайым. Туган көнең менән, һине мин котлайым, бәхет шатлыктар килтерһен ул туган көн котлайым динә. Туган көнең менән котлайым. Котлайым, бәхет шатлыктар килтерһен ул туган көн котлайым динә. Туган көнең менән котлайым. Туган көнең менән һине мин котлайым, бәхет шатлыктар килтерһен ул туган көн котлайым динә. Туган көнең менән котлайым. Туган көнең менән һине мин котлайым, бәхет шатлыктар килтерһен ул туган көн котлайым динә. Туган көнең менән котлайым.